Анкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 14 июнь шимбә көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Тышкы эшләр министрлыгы Израильнең Иранга ясаган һөҗүмнәрен кискен тәнкыйтьләп чыкты. Бу һөҗүмнәрне халыкара кануннарга каршы килә һәм төбәк белән дөнья күләм тотрыклыкка яну дип атады. Без Израильнең Иранга ясаган һөҗүмнәрен кискен гаеплибез, чөнки бу халыкара кануннарны боза дип белдерде министрлык җомга көнне. Бу һөҗүм Израильнең төбәктә стратегик тотрыксызлык тудыру сәясәтенә хезмәт итә торган провокация диелде белдерүдә. Анкара һөҗүмнәрнең вакыты Израиль хөкүмәтенең дипломатиягә кызыксыну күрсәтмәвенә ишара дип кисәтте. Һөҗүмнәрнең вакыты Нетаньяху хөкүмәтенең мәсьәләләрне дипломатия аша хәл итәргә теләмәвен һәм төбәк тотрыклыгы белән дөнья күләм тынычлыкны үз мәнфәгатьләре өчен куркыныч астына куярга әзер булуын күрсәтә дип өстәде министрлык. Министрлык Израильне хәрби гамәлләрен шундук туктатырга чакырды. Без якын көнчыгышта яңа кан кыюлар һәм җимерелүләр күрергә теләмибез диелә Төркия Тышкы эшләр министрлыгы белдерүендә. Төркия илбашы Реҗәп Таyyip Эрдоган Израильнең Иранга оештырган һава һөҗүмнәрен региональ һәм глобаль тотрыклыкка янаган хәтәр киеренкелек буларак бәяләде һәм кискен рәвештә гаепләде. Ул җомга көнне рәсми X аккаунт аша ясаган белдерүендә булай диде: Израиль төбәгебезгә, бигрәк тә Газзага кан, күз яше һәм тотрыксызлык китерү стратегиясен бүген иртәнге сәгатьләрдә бик куркыныч дәрәҗәгә китерде. Эрдоган күрше Иранга каршы һөҗүмнәрне халыкара хукукны санга сукмаучы ачык провокация дип атады. Ул һөҗүмнәрнең атымтыш сөйләшүләре дәвам иткән һәм Израильнең Газзадагы гамәлләре сәбәпле халыкара басым көчәйгән вакытта башкарылуына игътибарны юнәлтте. Бу һөҗүмнәр Нетаньяху җитәкчелегендәге хакимиятнең хукукны санга сукмавын бик ачык күрсәтә диде Эрдоган һәм Израильнең агрессив тотышының төбәкне һәм бөтен дөньяны фәлакәткә алып баруын кисәтте. Эрдоган халыкара җәмәгатьчелеккә мөрәҗәгать итеп, глобаль җәмәгатьчелек Израильнең төбәк һәм дөнья тотрыклылыгына янаучы хукук кануннарны танымаучы гамәлләрен туктатырга тиеш. Нетаньяху һәм үтерү төркеменең төбәкне утка салган һөҗүмнәре тиз арада туктатылырга тиеш дип белдерде. Якын көнчыгыштагы киеренкелеккә карата Төркиянең тотышына тагын бер тапкыр басым ясаган Эрдоган, тагын бер кат әйтәбез, якын көнчыгышта тагын да күбрәк кан кыелуын, җимерелү һәм бәрелеш теләмибез. Эрдоган үзенең белдерүен түбәндәгечә тәмамлады. Төркия буларак күршебез Иранга оештырылган һөҗүмнәрне ләгънәтлибез. Гомере өзелгәннәргә Аллаһтан ярлыклау, яраланган кешеләргә шифалар телибез. Дус һәм кардәш Иран халкының кайгысын уртаклашабыз. АКШ илбашы Дональд Трамп Израильнең Иранга оештырган һава һөҗүмнәрен бик шәп дип бәяләде һәм тагын да күбрәге булачак дип кисәтте. Трамп җомга көнге интервьюсында: "Минемчә, бу һөҗүмнәр искиткеч иде, без аларга мөмкинлек бирдек, әмма алар аннан файдалана алмады. Бик көчле һөҗүм иттеләр, алар зур зыян күрде. Бу дәвам итәчәк, тагын да күбрәк һөҗүм булачак", диде. АКШ һөҗүмгә турыдан-туры катнаштымы дигән сорауга Трамп ачык рәвештә җавап бирмәде. "Мин бу хакта фикер белдерергә теләмим", дип әйтте. Трамп Иран бер нәрсәдә калмаганчы килешү төзергә һәм бер вакытлар Иран империясе дип аталган нәрсәне коткарырга тиеш дип кисәтте. Трамп Иранга дипломатия мөмкинлеге бирелүен, ләкин Тәһранның моннан файдалана алмавын әйтте. Ул Иран рәсмиләренә хәзерге вазгыятьне аларның белүен, аларга аңлатылганнан күпкә начаррак булачагын әйтүен җиткерде. Трамп АКШның дөньяда иң камил һәм иң көчле хәрби җиһазларны җитештерүен, Израильнең дә бу җиһазларның мөһим өлешенә ия булуына басым ясады. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Иран белән Израиль арасында дошманлыкның кискен рәвештә көчәюе нәтиҗәсендә Иран Израильгә йөзләрчә баллистик ракета җибәрде. Иран мәгълүмат чаралары Тель-Авивта турыдан-туры һөҗүмнәр булуын, Саклану министрлыгы үзәге тирәсендә һәм әһәмиятле хәрби районнарда янгыннар чыгуын хәбәр итте. Израиль медиасы да бу мәгълүматны раслады. Җомга кичендә булган моңарчы күрелмәгән бу һөҗүм Иран дәүләт мәгълүмат чаралары һәм Иран инкыйлаб сакчылары армиясе тарафыннан да расланды. Һәм бу Тәһранның Израиль җирләренә карата иң турыдан-туры хәрби һөҗүм буларак теркәлде. Иранның рәсми каналы Пресс ТВ ракета һөҗүменең беренче дулкынының Тель-Авивка турыдан-туры тәэсир итүен белдерде. Зур хөкүмәт һәм иминле корылмалар янында янгыннар хакында хәбәрләр килде. Гадәттән тыш хәлләр төркемнәре зарарга каршы чаралар күрергә җәлеп ителде. Инкыйлаб сакчылары кешеләре Израильдәге дистәләгән тәмәккә һөҗүм ясалуын белдерде. Ройтерска интервью биргән югары дәрәҗәле Иран вәкаләтлесе Израильдә бер урында имин булмаячак, безнең үч алуыбыз көчле булачак диде. Израиль армиясе илдә ишетелгән шартлауларның уңышлы тоткарлаулар һәм ракетларның бәреп керү нәтиҗәсе булуын таныды, ләкин үлем китем һәм зыянның күләме хакында әлегә мәгълүмат бирелмәде. Бу һөҗүм Иранның дини лидеры Аятулла Али Хаменей Израильнең гамәлен сугыш игълан итү дип бәяләвеннән һәм без көчле җавап кайтарачакбыз дигән вәгъдәсеннән соң берничә сәгать узгач башкарылды. Хамани элегрәк ясаган чыгышында бу сугышны Израиль башлатты, көчле үч алачакбыз диде. Һөҗүм Тель-Авивның стратегик һәм атом тыш объектларын максат итеп алуын белдергән җомга көнне иртән Иран җирләренә оештырган Израиль һөҗүмнәреннән соң булды. Израильнең Ирандагы атом тыш корылмаларын югары дәрәҗәле хәрби рәсми затлар һәм тыныч халыкка оештырган һава һөҗүмнәреннән соң гарәп илләре төбәктәге киеренкелекне киметү өчен дипломатик тырышлыкларын тизләттеләр. Сугуд Гарәбстаны, Катар, Мисыр, Иордания, Кувейт, Гыйрак һәм Фәләстин Израиль башлаткан һөҗүмнәрдән соң җавап буларак Иран башкарган һөҗүмнәрдә бер Израиль ватандашының үлүен, дистәләгән кешенең яралануы кебек вакыйгаларның региональ сугышка китерү мөмкинлеге турында кисәтте. Әлегеләр якларны милли суверенитетка хөрмәт күрсәтергә һәм мәсьәләне дипломатик юллар белән хәл итәргә чакырды. Израильнең Газзага эзлексез дәвам иткән һөҗүмнәрендә тыныч халыктан ким дигәндә 10 кеше һәлак булган, дистәләгән кеше яраланган. Фәләстин хәбәр агентлыгы Вафаның сәламәтлек саклау чыганакларына нигезләнеп биргән хәбәренә караганда, Израиль кешеләре 2023 елның 7 октябреннән бирле алып барган геноцид сугышы кысасында Газза сызыгы буйлап күчеп китәргә мәҗбүр булган фәләстинлеләрне тәмик итеп алды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Бу Газадан килгән видео язмаларда ишетелгән тавыш. Бүгенге сугыш кырларындагы тавыш. Кешесез һава аппаратлары. Хәрби операцияләрдә кулланылган дроннар. Әмма бу эшнең бер үзенчәлеге бар, ул да булса, бүгенге көндә дроннарны һәрвакыт кешеләр контроль итми. Моннан ары ясалма фәһем, кемнең яшәячәген, кемнең үләчәген хәл итү барышында катнаша. Ясалма фәһемнең көндәлек тормышта һәм эш дөньясы өчен камилләштерү чоры төгәлләнде. Моннан ары сугыш төбәкләре бу технологиялар сынап корылган яңа мәйданнарга әйләнде. ТРТ Глобаль подкастның бүгенге чаралышында Озан Ахмед Четиннең 2025 елның 2 май көнне чыккан хәрби механизмның күтәрелеше ясалма фәһем сугышның тизлеген ничек билгели исемле язмасын тәкъдим итәбез. Ясалма фәһемнең бик тиз үсеш алуы дөнья күләмендә бик күп борчылуга сәбәп булды. Әмма булар арасында иң куркыныч булганы моннан ары сугышларда кулланыла башлануы. Ким дигәндә 20 илнең хәрби ясалма фәһем программасы бар. АКШның автоном машиналардан сугыш кырындагы буйрук системаларына кадәр 800-дән күбрәк ясалма фәһем проекты бар. Айруча Кытайда акыллаштырылган сугыш инвестицияләренә тизләтә. Һәм Русия һәм дә Украина дәвам итүче сугыш вакытында ясалма фәһем коралларын кулланды. Ясалма фәһемне күзәтү системаларына меңләгән видео агымын бер юлы карыйлар. Үз идарәле автоном дроннар һәм кибер берәмлекләр
тәмәкләрне, максатларны табып күзәтә ала. Һава саклану системаларына кешеләр ирешә алмаган тизлек һәм сизгерлек белән реакция күрсәтә ала. Ләкин иң куркыныч булганы, бу буйрукларның күбесе кешенең бик әз катнашуы белән яки тулысынча алгоритмнар белән бирелә. Яшәү һәм үлем карарларын моннан ары кешеләр түгел, күбрәк машиналар, механизм аппаратлары кабул итә. Мәсәлән, газда. Плюс 972 һәм Localcal тарафыннан басылган хисапларга күрә, Lavanda, Эти койда һәм Инҗил кебек исемнәр кушылган ясалма фәһем системалары Израиль армиясе тарафыннан һава һөҗүме тәмәкләрен билгеләү өчен кулланыла. Lavanda шәхесләргә юнәлә, телефон язмалары, социаль медиа һәм хәрәкәт үрнәкләре кебек зур мәгълүмат җыелмаларын анализлап, сугышчы төркемнәр белән бәйләнешле булуы уйланылган кешеләрне билгели. Әти койда программасы Хамас әгъзасы булуы фаразланган кешеләрнең өйләренә кайткан чакта, ягъни гаиләләренең ярында булганда, нишан итеп алу өчен кулланылган корал. Инҗил исә корал саклагычлары яки командалык үзәкләре кебек юк ителәчәк биналарны билгеләү өчен проектланган. Бу система граждан биналарга һөҗүмнәрне легаллаштыру өчен дә кулланыла. Проблема нәрсәдән соң? Бу системаларны фаш иткән журналистларның берсе булган Израильле тикшерүче журналист Ювал Абрахам фикеренчә, бу нишан алу барышларында кеше контроле бик шикләнгән. Кайчагында тәмәк бары тик берничә секундалык соңарудан соң раслана алына. Ювал бу системалардан берсенең ничек эшләвен булай дип аңлата. Аппарат Газадагы кешеләрнең мәгълүматларын җыя һәм аларны бер белән 100 арасындагы билге белән бәяли. Бу билге кешенең хәрби төркем белән бәйләнешле булу ихтималына карап билгеләнә. Ювал үз чанакларына нигезләнеп, Израиль гаскәренең бу системаның якынча 10% тирәсендә хата ясавын белүен әйтә. Ягъни кайбер чакларда тулысынча тыныч халыктан булган граждан кешеләр яки бары тик тирәләп бәйләнешләре булучылар ялгыш рәвештә тәмәк итеп ишаратлана. The way it works is, for people who don't know, like Ясалма фәһемнең сугыш кырына керткән үзгәрешләре бары тик кораллар белән генә шекле түгел. Ясалма фәһем сугышларның ничек башлавын, ничек артуын һәм ничек контрольдән чыга алуын да үзгәртә. Моны шушы рәвешле ясый. Еңелек ясалма фәһем бар нәрсәне тизләндерә. Алгоритмнар янауларны миллисекундалар эчендә абайлап алып җавап бирә ала. Бу да бәрелешне башлату мизгелен азайта. Элек лидерларның уйлау өчен ия булган вакыт хәзер инде югала. Икенчесе, ясалма фәһем буталчылыкны тудыра. Элегрәк илләр ниятләрне күрсәтү өчен хәрби хәрәкәтләр яки рәсми белдерүләр кебек анык стеналарга таяна иде. Бу ялгыш аңлауларны һәм бәрешләрне тоткарлауга ярдәм итә иде. Ләкин ясалма фәһем системалары һәр вакыт алдан күрүчән хәрәкәт итә алмый. Карарлар механизм аппаратлары тарафыннан кабул ителгәндә һәм белгечләр дә хәтта бу карарларга ничек киленүен аңламаган очракта бер илнең чынлыкта нәрсә планлаштыруын әйтү авырлаша. Бу билгесезлек паникага яки тоткарлаучы һөҗүмнәргә сәбәп була. Көндәшләр үтә күренмәле булмаган механизм аппаратының нәрсә ясаячагын белә алмаган өчен беренче һөҗүмне ясау ихтиҗын хис итә ала. Ниһаять, ясалма фәһем системалары кеше контроле булмыйча бер-берсенә реакция ясарга мөмкин. Үз өдәрәле дроннарның автоном саклану системаларын эшләтеп җибәрүен уйлагыз. Бу вазгыять ясалма фәһемнең тизлеге белән кискенләшеп, теләнмәгән сугышка юл ача. АКШ гомум штабының элекке башлыгы генерал Марк Милли ясалма фәһемнең бик тиз үсүен кисәтә. Милли ясалма фәһемнең бик көчле булуын һәм алдыбыздагы 10 белән 15 ел эчендә хәрби операцияләрнең командалыгын һәм контролен
үз өстенә ала алачагын әйтте. Роботлар белән берләштерелгән очракта алга киткән армияләрнең зур өлеше автоном, үз идарәле торышка әйләнә ала. Бу үзгәрешнең җилкәнле көймәләрдән очкыч корабларына, авиайорткычларга күчеш кадәр зур һәм тиз үзгәреш булачагын белдерә. Artificial intelligence is extremely powerful. It's coming Бу яңа сугыш төрендә иң зур югалту вакыт булалы. Уйлау вакыты, сораштыру вакыты һәм игътибар белән карарга килү вакыты. Алдынгы технологияләрнең үсеше хикәянең бар итеп бер өлеше генә. Төп мәсьәлә җәмгыятьләрнең буларны ничек итеп куллануына сайлап алуы һәм никадәр алга китәргә теләүләре. Үз идарәле автоном системалар заманча модерн сугыштың төп өлешенә әйләнгән саен, буларны куллану карарлары киләчәктәге берлешләрнең шәкерен, формасын билгеләячәк. Бу системалар тизлекне һәм көчне тәкъдим итә, әмма бер үк вакытта риск, буталчылык һәм кеше хөкеменең югалтуын да китерә. Механизм аппаратлары тагын да күбрәк контрольгә ия булган саен, чынлыкта беркемдә идарәдә булмаса, нәрсә булырсың? Бүгенге язманың ахырына якынлаштык. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бүгенге язмабыз ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Мең еллыкның беренче ширеге. Салкын сугыш тәмамланганнан һәм Советлар берлеге таркалганнан соң, халыкара көч балансының АКШ җитәкчелегендә бер кытыплы дөньяга әверелүенә җавап буларак, 1996 елда Кытай Халык Җөмһүрияте белән Русия әйдәп баручанлыгында Шанхай бишлеге исемле яңа халыкара хезмәттәшлек оешмасы төзелде. Казакстан, Кыргызстан һәм Таҗикстан катнашында төзелгән оешма 2001 елның 15 июнендә Үзбәкстанда кушылгач, Шанхай хезмәттәшлек оешмасы исемен алды. Оешманы төзүдә аеруча Кытайның актив роле игътибарны җәлеп итте. Пекин идарәсе үз тирәсендәге илләр белән сәяси һәм икътисади хезмәттәшлекне үстерүне, Вашингтон тәэсире астындагы якын көнчыгыш илләренә энергия бәйлелеген дә киметүне максат итеп куя иде. 2017 елның 9 июнендә Астана саммитында Һиндстан һәм Пакистанның оешмага кушылуы белән әгъза саны 8-гә, 2021 елда Иран тулы әгъза итеп кабул ителгәч 9-га җитте. Әфганистан, Монголия һәм Беларусь күзәтүче әгъза булган Шанхай хезмәттәшлек оешмасы араларында Төркия һәм Азәрбайҗанда булган 6 ил белән диалог партнерлыгы урнаштырды. 2018 елның 12 июнендә дөньяда тарихи вакыйга булды. АКШ башы Дональд Трамп белән Төньяк Корея лидеры Ким Чен Ын Сингапурда лидерлар саммитында очрашты. Сингапур саммиты 1953 елда утны туктату килешү белән тәмамланган, ләкин тынычлык килешүенә кул куймаган Корея сугышыннан соң дәүләт башлыклары дәрәҗәсендәге беренче рәсми очрашу булды. Трамп белән Ким Төньяк Кореяның атом тышкыралы җитештерү эшчәнлекләрен туктату һәм сугышта һәлак булган американ гаскәриләренең гәүдә өлешләрен тапшыруны, АКШ исә Көньяк Кореяга хәрби ярдәмне киметү һәм Төньяк Кореяга санкцияларны йомшарту турында килеште. Ике лидер 2019 елда Вьетнамда тагын очрашты, ләкин бу саммит килешүсез тәмамланды.
Кешелекнең галәмдә тормыш эзләве 2003 елда 2 эзләү күзәтү аппаратының Марска җибәрелүе белән зур тизлеккә иреште. 2003 елның 10 июнендә Spirit Марска җибәрелгәннән соң 28 көн үткәч, аның Opportunity исемле игезәге дә Марска юл тотты. 2 аппарат та Марска тиз арада барып җиттеләр һәм тикшеренүләргә керештеләр. Spirit тәгәрмәчләре комга батканчы Марс өслегендә 773 чакрым юл үтте, вазифа вакыты 6 елдан артты. Opportunity исә 2018 елның 10 июненә кадәр 2806 километр юл үтеп рекорд куйды. Марс өслегеннән җибәрелгән фоторәсемнәр туфрак һәм минерал анализлары белән кызыл планета турында күп яңа мәгълүматкә ирешкән Spirit һәм Opportunity NASA тарихында Марс программасының иң уңышлы тикшеренү аппаратлары буларак тарихка керделәр. Яңа гасырның беренче чирегендә футболда зур яңалык булды. Африка кыйтгасында беренче тапкыр FIFA Дөнья Кубогы матчлары үткәрелде. 2010 елның 11 июнендә Көньяк Африкада 10 стадионда булган Дөнья Кубогының ачылыш матчында Көньяк Африка белән Мексика очрашты. 19-нчы FIFA Дөнья Кубогын исә 11 июльдә үткән финал матчында Нидерландны 1-0 исәбе белән җиңгән Испания яулады. Италиянең соңгы елларда иң күп бәхәсләр тудырган премьер-министры Сильвио Берлускони 2023 елның 12 июнендә 87 яшендә вафат булды. Медиа һәм спорт клубы хуҗасы буларак танылган Берлускони 1994-1995, 2001-2006 һәм 2008-2011 елларда 3 төрле хөкүмәттә премьер-министр вазифасын башкарды. Үлгәндә ул якынча 6 миллиард 800 миллион долларлык байлыгы белән Италиянең 3нче иң бай кешесе иде. Төрки әдәбиятының танылган шәхесе кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматов 2008 елның 10 июнендә 80 яшендә вафат булды. 20дән артык әсәре төрле телләргә тәрҗемә ителгән Айтматовны Төркиядә кино төшерелгән һәм төп рольләрдә Түркан Шурай белән Кадир Инаныр уйнаган Гүзәлем Әсәл исемле әсәре аша яхшы беләләр. Меңьеллыкның беренче чиреге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны Ярчан интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц шлыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз.
Ташларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм таңшары, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шәһир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.